Ишетәсезме? Кошлар сөйрәй. Аларның тавышы җиттерәп аккан инеш җылына кушылып, матур көй булып яңгырый. Әйе, урман куенында, елга буенда урнашкан шушы авыл кызын. Мин сезне бүген үзебезнең сихри ягыбызга кунакка чакырам. Бары тик туган җирен ярткан кешенең күңелендә генә матур җырлар, шигырьләр туа. Сер итеп кенә әйтәм, безнең якта хәтта бакалар да моңлырак сөйрәй. Ышанмыйсызмы? Ышанмасагыз, тыңлап карагыз. Җанларсында бигрәк матур шул бу күл буя. Кырмакларымны менә шушы тау төбенә суга салыйм да, балык тиртә башлаганчы рәхәтләнеп җырлый-җырлый су кыйм әле. Алай дисәң, бездә бит кышын да бик рәхәт. Чанага утырасың да, әнә теге биек тауның башыннан сыдырып төшеп китәсең. Вот рәхәт ул ичмасам. Шу, кызлар килә түгелме? Хыялланып торганыңны күрсәләр, көлерләр. Кушлары да бигрәк матур сөйрәй. Чәчәкләр, җиләкләр, нинди күп монда. Кызларны да чакырам әле. Кызлар, монда килегез. Монда җиләк күп. Ау, монда килегез. Чыннан да җиләк күп икән бу аланда. Үзләре кып-кызыллар. Шундый тәмле, хәтта телеңне йотарсың. Кызлар, мин монда җыям. Минем янымда җиләк күбрәк.
Әйдә, кызлар, җырлый-җырлый җиләк җыябыз. Әйдәгез. Без урманда йөрибез, тәмле җиләк җыябыз. Кошлар белән сөйләшәбез, күбәләк белән кушабыз. Әниләрне сөендереп, әниләрне сөендереп, бик күп җиләк җыеп алып кайтабыз. Бигрәк тәмле җиләкләр. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Исәнмесез, балалар? Бигрәк матур җырлар җырлыйсыз. Сезнең моңлы тавышыгызга сокланып, кошлар да сайрауларыннан туктаган түгелме соң? Исәнме бит? Шушындый матурлыкка сокланышы мөмкинме соң? Күпме кызарып пешкән җиләк монда. Әйе шул, балалар. Безнең ягыбызның табигате бик матур. Урманнар, анда сайраган кошлар, күлләр, елгалар, чишмәләр. Кемнәрне генә үзенә тартып тормаганда, кемнәрне генә таң калдырмаган. Авылыбызны бер килеп күргән кеше аңа гомерлеккә гашыйк булган. Яңадан кабат-кабат әйләнеп кайткан. Ә күпләре авылыбыз турында шигырьләр дә иҗат иткән. Әби, без авыл турында бик күп шигырьләр беләбез. Ягез әле сөйләп күрсәтегез. Мин сөйлим, әби, мин. Мөшеге авылы ямьле, эшәр сулары тәмле, хөр табигать бүләк иткән саф затлы гүзәллекне. Мөшегенең тавы бик, күкләргә иңгән кебек, тора басып вурыр бу авылма ям биреп. Тау өстендә урман шаулый, өздереп кошлар сайрый, чәчәкләрнең хуш исләре бөтен дөньяга аңкый. Тау астында салкын чишмә, сынап бетерәм димә, татлы, шифалы суына күзләр тигерә күрмә. Балалар, мин дә сезгә бер шигырь сөйлим әле.